yılda canı baklık bizi, akarlardan gözler şağıla, kütülmegen bakıtlar kirilip, tırtıp alır kömük yanına. Yıldızlardan ince bir koyulup, ak çeşitlerine kağıla, Яңа yılda tatlı his uyanıp, күңелләргә назар ағыла. Бәйрәм кисе үтеп, керәк күңелләргә, дуслар булган чакта янында. Көтелмәгән бәхет, бәхет килер кебек, яңа елның якты танында. Бәйрәм кисе үтеп, керәк күңелләргә, дуслар булган чакта булган чакта янында. Көтелмәгән бәхет, бәхет килер кебек, яңа елның якты танында. Бәйрәм кисе үтеп, керәк күңелләргә, дуслар булган чакта янында. Көтелмәгән бәхет, бәхет килер кебек, яңа елның якты танында. Яңа елның якты танында. Исәнмесез, хәерле көннәр баршагызга да. Без сезне Шаян ТВ ел премиясе тантанасында күрергә бик шатбыз. Бу ел якты, шатлыклы вакыйгаларга бай булды. Һәм шул вакыйгаларның иң әһәмиятлесе ул Шаян ТВ каналы ачылуы. Бүген без елыбызга йомгак ясыйбыз һәм иң тырыш, сәләтле һәм уңганнарын билгеләп үтәбез. Бүгенге бәйрәмне бергә үткәрик!
Dostlar, siz Şayan TV yıl премиясын карыйсыз. Birinchi nominatsiyani hammaning jinguvchisini e'lon etamiz. Һәм birinchi nominatsiya Şayan multfilm. Әйдәгез номинантлар белән танышып китик. So'qir tishqan ham panda. Ikkinchi nominantimiz Marin һәм аның дуслары. Игътибар белән карыйбыз. Карагыз әле, әтием миңа бүләк җибәргән. Син бик шатлангансыңды. Ничек кенә әле, бу бит әтиемнең бүләге. Тизрәк шул кадәр кызык. Нәрсә икән соң анда? Һәм инде өченче номинантыбыз Азали. Бик кечкенә викинг. Җиңүчене тәбрикләү өчен бирегә Гүзәл Сибгатуллинаны чакырабыз. Ул үзе генә түгел, аның улы Әскәрдә биредә. Әйтеп узарга кирәк, Гүзәл дә Шаян ТВ каналы эшчәнлегенә бик зур өлеш кертә һәм Фиксиләр мультфильмын тавышландыра. Әйдәгез аларны каршы алыйк. Рәхим итегез. Исәнмесез, кадерле дуслар, безнең нәни тамашачыларыбыз. Сезне яңа ел белән котлыйбыз һәм киләсе елда акыллы булып үсегез һәм татар мультфильмнарын карарга онытмагыз. Ә без Әскәр белән Шаян мультфильм номинациясын игълан итәбез. Җиңүче Марин һәм аның дуслары. Менә шулай котлыйбыз сезне чын күңелдән һәм әлбәттә традиция буенча истәлеккә фото. Диңгез төбендә яңа көн туа, монда Шаян һәм кызык Марин тора. Ул ашыга дуслары янына, кичкә кадәр рәхәтләнеп бергә уйнарга. Бик якын дусларылар, бер дә курку белмиләр. Маҗара белән тулы, күңелле үтә көннәр. Океанда күп мәсер, барысын да белербез. Ни көтәбезсең без? Алга Әйдәгез башларга. маҗаралар көтә су астында, бергәләп җиңәрбез без барында. Иш белән кайтырбыз өйгә йокларга, иртәгәгә җигәбез дуслар белән уйнарга. Бер сер әйтәм, мин күкләрдә ашам, күккә йолдыз белән зурларын. Нәниләрнең төшләренә керсен, үз йолдызы булсын зурларның. Мин яратам әти әниемне, мин яратам туган телемне, мин яратам нурлы кояш сине, мин яратам туган илемне. Үсеп җиткәч, мин тылсымчы булам, һәр теләгем шуңа ашачак. Мин дигәнче дөнья матур булыр, яңгыр булып бәхет явачак. Мин яратам әти әнигемне, мин яратам туган телемне, мин яратам нурлы кояш сине, мин яратам туган илемне, мин яратам әти әнигемне, мин яратам туган телемне, мин яратам нурлы кояш сине,
Азалия, син фильмнар һәм мультфильмнарның ничек тавышландырганын беләсеңме? Беләм, аның өчен Голливудтан артистларны чакыралар, һәм студиядә алар төрле костюмнар киеп тавыш яздыралар. Нәрсәгә аларга костюм? Геройларны яхшырак аңлар өчен. Алар да шулайдыр. Безнең эфирда күрсәтелгән мультфильмнарны Шаян ТВ алып баручылары һәм Татарстан артистлары тавышландыра. Һәм алдагы номинациядә нәкъ шулар көч сынашалар. Димәк, беренче номинантыбыз Вик кечкенә викинг мультфильмын тавышландырган Азамат. Балыклар шул кадәр күп. Аның кайсы Локи булуын ничек белергә? Шын Сөләйман балыгы көлми, ә Локи балык булып кылана гына. Димәк, әгәр аны кытыкласак, ул көлеп җибәрәчәк. Икенче номинантыбыз Анна һәм аның дуслары тапшыруын тавышландырган Мәликә. Карагыз әле кайда ул? Аю шулай якын килсен әле. Нинди матур һәм шундый зур. Шуны онытмагыз, ул бит иң зур җир өсте йырткычы. Бездән 30 метр ераклыкта гына. Исең китер. Гаҗәеп хайван. Аю ашыкмый гына багины әйләнеп үтә. Сизгер борыны белән карны казый. Һәм инде өченче номинантыбыз Таши маҗаралары мультфильмын күңелле тәҗрибәләр Анна һәм аның дуслары тапшыруларын һәм Минем хыялым сериалын тавышландырган Илназ. Алардан тыш әле ул Шаян тәҗрибәләр тапшыруның алып баручысы да. Кая инде бу тутый кош? Бу юл хәзинә эзләүчеләр өчен генә. Бушкуак, тукта! Юк. Тик кенә тор. Яхшы, тутый кош, яхшы. Булды. Шаян тавыш номинациясының җиңүчесен һәм бүләкне тапшыру өчен бирегә Шаян ТВ сайты мөхәррире Дудада да мультфильмын тавышландыруда катнашкан Фирүзә Хәбибуллинаны чакырабыз. Рәхимет, Фирүзәкәй. Сәләмнәр, сезне күрүемә бик шатмын. Шулай ук сезне Дудада сәламли. Әлеге безнең номинациябызда иң яхшы тавышландыручы исемен беләсегез киләме, кем икәнен? Әйт инде тизрәк. Бәлки әйтмәскә. Әллә үземнең әйтеп куярга микән? Юк, әйтмәймен. Әйтергәме? Һәм димәк, Әлеге исемгә лаек була безнең кечкенә викингта катнашкан викингыбыз Азамат. Сине чын күңелдән котлыймын. Рәхмәт сезгә. Бусы да сиңа. Словно из дивных снов сказка приходит к нам живая, ждем мы заветных слов. И в чудеса смеясь играем, вечер нам зажег волшебный свет. Открывая в Новый год секрет, елка вся в серебре, блеском цветных игрушек манит в праздничной суете. Словом плохим никто не ранит, мы с надеждой встретим Новый год. О, пусть веселье в каждый дом войдет. Мы желаем всем в новогодний день радости, тепла, света и добра, чтоб мечта жила. Пусть над всей землей воцарит покой. Новый год придет, счастье принесет, сказка оживет. Гости на Новый год, к нам Дед Мороз вдруг постучится, сладости принесет. Вместе мы будем
будем веселиться. Вечер нам зажег волшебный свет. О, открывая в чудеса секрет, мы желаем всем в новогодний день радости, тепла, света и добра, чтоб мечта жила. Пусть над всей землей воцарит покой. Новый год придет, счастье принесет, сказка оживет. Мы так хотим, чтобы люди всей земли за руки взялись и зажгли огни. Чтобы частица нашего тепла сердца людей согрела навсегда. Мы желаем всем в новогодний день радости, тепла, света и добра, чтоб мечта жила. Пусть над всей землей воцарит покой. Новый год придет, счастье принесет, сказка оживет. Dostlar, яңа ел дәвам итә. Biz Şiratdagi nominatsiyaga ko'chamiz. Ул да булса иң акыллы тапшыру номинациясе. Номинантлар белән танышып үтик. Беренче номинант тапшыруның алып баручысына әти-әниләре кечкенә чагында бишек җыры урынына Тина Канделакиның сөйләвен куя торган булганнар. Беренче номинантыбыз Тамчы шоу тапшыруы. Экранда ничә число белән күрсәтелгән галим бөтен дөнья тартылу законын ачкан. Ул кем? Димәк, аның исемен атарга кирәк. Безнең җавап икенче галим тартылу законын ачкан. Аның исеме? Исаак Ньютон. Кабул иттек сезнең җавапны. Икенче номинант тапшыруның алып баручысын Япониядә уйлап чыгаралар. Ләкин Татарстанга эләккәч, ул үзлегеннән татар телен өйрәнә, Шаян ТВ каналына кастингны җиңеп чыгып, ниһаять алып баручы булып китә. Чираттагы катнашучы Акыл Батыл тапшыруы. Шуны искәртеп узарга кирәк, Тамчы шоу һәм Акыл Батыл тапшыруларында көндә тырышып белем үрләрен яулаучы зирәк тапкыр укучылар үзара белем көч сынаша. Зәринә, синең җавабың? Бадминтон. Ни өчен? Чөнки ул кышкы спорт уеннарына керми. Ә нинди спорт төренә керә? Ракетка белән. Ракетка белән һәм кайчан уйныйлар аны? Җәй көне. Җәй көне. Димәк, кыш кына белән уйнап булмый. Юк. Аңа ничек җавап бирә? Минемчә дә Зәринә кебек, мин уйлыйм, чөнки бадминтонны кыш кына бик уйнап булмый. Һәм инде өченче номинантыбыз әлеге тапшыруны карап кайбер балалар үз куллары белән төрле тәҗрибәләр үткәреп, хәтта мәктәптә химия һәм физика укытучыларын алыштыра башлаганнар дигән хәбәр килде. Димәк, чираттагы номинант кызыклы тәҗрибәләр тапшыруы. Хәзер шушы сихрле шарны минем сихрле башыма ышкый башлыйбыз. Ышкыйбыз, аха. Ә хәзер без шушы сихрле кызыл шарны бутка бөртекләренә китерәбез. Җиңүчене игълан итү өчен бирегә Тамчы шоу тапшыруын озак еллар алып барган Марсель абый Әхмәдуллин һәм аның кызы Айдинәне чакырабыз. Рәхим итегез. Мондан берничә ел элек кенә безнең каналда интеллектуаль тапшырулар арасында бердән-бер Тамчы шоу гына бар иде. Бүген алар инде берничә һәм хәтта бер-берсе белән көндәшлеккә дә керәләр. Бунысы әлбәттә бик тә куанычлы, сөенечле факт. Әмма дә ләкин, ничек кенә булмасын, хәзер без сезнең белән 2018 елның иң интеллектуаль тапшыру номинациясе җиңүчесен ачыкларбыз. Һәм шулай итеп, Шаян акыллы тапшыру номинациясе җиңүчесе һәм мин моны игълан итәргә бик шатмын. Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруы. Һәм алып баручысы Адилә Биктимирова. Котлыйбыз.
ocean shadows will play and hide with the ghostly tune on the devil's bride. Stranger whispered all the town as he come to save us from Satan's hand, leading them away to a foreign land. Play for me, Mr. Play, and take away our sorrows. Play for me, Mr. Play, and we'll follow. Here, listen, can you hear the floating melody surrounding you, weaving a magic spell all around you? Чираттагы номинациядә катнашучылар тапшыруларны төшергән вакытта еш кына кызыклы хаталар ясый. Кызганычка, әлеге мизгелләр кадр артында кала. Һәм бүген шушы мизгелләрнең кайберләрен без сезгә күрсәтергә булдык. Димәк, киләсе номинация шаян хата һәм безнең номинантларыбыз. Яшьләр тукталышып. Она жалуется, да? Она спрашивает сначала, что пишешь? Таскала твою сумку. А я не просил забирать. А если кто-нибудь украл? Да кому нужна моя сумка? Давай. Рахмаджан. Неблагородный, ты неблагородный. Иди отсюда. Она хотела сказать неблагодарный, но сказала по-другому. Киләсе номинантыбыз Галиаскер һәм Азалия дуэты. Мультфильм карадык. Яңа дуслар белән таныштык. Менә шайтам аның. Ладно, әйт, пофиг. Алга таба барабыз һәм киләсе номинант белән танышабыз. Шаян һәм Биби. Шаян, син тикерү буенча. Шаян, синки Алкышлар аларга да. Алдагы номинантыбыз күчтәнәш тапшыруы. Кызыл, рейн. Рейн түгел бит, ред. Редме? Ие. Без сезне алдагы тапшыруларда мондай инглиз телләре белән борчымабыз дип ышанып калабыз. Ужас просто. Беләсеңме? Беләсеңме? Әйдә яңадан язам. Синең проблемаң юк, синең аста сценарий бар. Һәм Күңелле тәҗрибәләр. Шулай итеп, дуслар, без бүген сезнең белән үз кулларыбыз белән. Шулай итеп, дуслар, без бүген үз кулларыбыз белән.
Мондай яңа ел тәҗрибәләре киләсе тапшыруларда. Димәк, бүген без дуслар үз кулларыбыз белән карлы чыршы ясарга өйрәндек. Иң шаян хата ясаган катнашучыны тәбрикләү һәм бүләкләү өчен бирегә кармак рубрикасын алып барган Рүзәл Әхмәдиевне чакырабыз. Каршы алабыз. Сәламнар. Сәлам, барыгызга. Һәм инде без әлеге номинацияны Шаян хата номинациясын игълан итәбез. Сезнең алкышлар астына. Шул хәлле кошармын дип уйламаган идем. Әлеге статуэтка тапшырыла. Күчтәнәш тапшыруы. Йомшак һәм ак тәпи. Ак тәпи, синең монда бар бераз рет. Әлеге кубок сезгә күчтәнәшкә тагын бер күчтәнәш булсын. Кабул итеп алыгыз. Һәм инде киләчәктә дә хаталар булсын. Хаталарсыз кызык түгел, ләкин алар шаян булсын. Котлыйбыз сезне. Яңа ел бәйрәменә белүр агачлар үсә, уйнашып бураннар рәсем, тәрәзләргә төшерәм. Яңа ел тыела, хуш киләсең быелда, Кош бабай белән бибез, яңа чыршы буенда, яңа ел мәйданында. Кош бабай да үзенә яңа җылы тун кием, капчыгына бүләк җыйган балаларга китерәм. Яңа ел тыела, хуш киләсең быелда, Кош бабай белән бибез, яңа чыршы буенда, яңа ел мәйданында. Бар балалар да бергә чыршыны киендерә, безнең чыршы матурланган, әнҗә мәрҗәннәр сибә. Яңа ел тыела, хуш киләсең быелда, Кош бабай белән бибез, яңа чыршы буенда, яңа ел мәйданында. Яңа ел тыела, яңа ел мәйданында. Ваня абый, киләсе номинацияны без генә игълан итәбез. Нигә алай? Хәзер белерсең. Син утырып кына тор. Чираттагы номинациябыз Шаян елмаю. Безнең номинантлар. Ул елмайганда һәрбер кыз аңа гашыйк була. Ләкин Айзилә апа аларны бик якын китерми. Беренче номинантыбыз Иван Остроумов. Сәлам, егетләр. Сәлам, кызлар. Бөтен дөнья яшьләре тагын бер челленджга кушылды. Иң мөһиме куркынышы сәндә сәйер. Ул елмайганда аның һәрбер 32 теше дә күренеп тора. Ул Ваня абый. Президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңниханов фатихасы һәм ярдәме белән тәүлек әйләнәсе татар телле Шаян ТВ каналы старт алды. Өченче номинантыбыз Игътибар, иң матур итеп елмаючы Иван Владимирович Остроумов.
Здравствуйте, наши маленькие друзья, а также их родители. В эфире программа «Бергаляп и Ряник». Программа для тех, кто любит и учит татарский язык. А легко и просто нам его учить помогают наши участники. Әле безнең тагын бер номинантыбыз бар. Беләсегез килсә, ул үзләренең төшләрен сода һәм перекись ярдәмендә ялтырата икән. Ләкин моны өйдә кабатламагыз. Димәк, безнең 4нче номинантыбыз Проф И. Сәлам, достым! Мин сине лабораториябызда сәламнәргә бик шат. Бирдә без кызыклы тәҗрибәләр, фәнни ачышлар һәм җайланмалар ясаячакбыз. Киттек! Җиңүчене игълан итү һәм бүләкләү өчен сез җырчы, биюче, танылган пародист Данир Сабиров һәм аның кызы Мәрьямгә бирелә. Ассаламу алейкум, хөрмәтле балалар, хөрмәтле Иван абыйсы. Бәйге бик көчле бара, һәм шушы Шаян елмаю номинациясында карап торам, катнашучылар бик күп. Һәм бу номинациядә җиңү яулады. Үзе булган, акылы да очлы. Иван Остроума! Шаян очлы акыл белән бөтен җиргә барып керәләр бу җегетебез. Молодец! Алкышлар тагын балалар. Бик зур рәхмәт, чыннан да көтелмәгән бүләк. Рәхмәт әти-әниемә, рәхмәт минем командага, рәхмәт Шаян бибига, рәхмәт Шаян ТВ каналына. Мин хәзер 32 төшмә генә түгел, 33 төшмә дә елмаерга тырышырмын. Хөрмәтле Шаян ТВ каналы тамашачылары, балалар, әти-әниләр, гомумән кешеләр, барчагызны да шушы яңа ел белән тәбрик итәм. Балалар, конфет күп ашамагыз, жвачка чәйнәмәгез. Күбрәк су эчегез, спорт белән шөгыльләнегез, әти-әнине тыңлагыз. Баллы әйбер әз генә булырга тиеш. Күп булса, аның зыяны күбрәк булачак. Шуңа күрә исән-сау, сәламәт булыгыз безнең балаларыбыз. Тапшырулар төшергән вакытта төрле чаклар була һәм киләсе номинацияне тетрәндергеч номинация дип ата була. Шаян күз яшьләре. Безнең номинантларыбыз. Бергәләп и Ряник тапшыру кунаклары. Берем игрушки в руки. Сейчас будем угадывать. Роберт. Сейчас мороженое, все сладкое. Я не знала, что тут такое. Так, сейчас игра закончится, я всем подарю по подарку. Договорились? Роберт? Класс. Давай. Ну так, когда дядя Ну, я говорил, я забыл подумаю, нажимать. ладно? Он же просто повторял. Роберт. Не нажимай. Тебя больше никуда не позовут. Ты чё? Дайте тряпочку. Дайте, где ты? Платочек где был?
Где платочек был? Келесі номинантыбыз балашақ илендә тапшыру кунаклары. Бу сорауларга җавапны без мультфильм карагачтан белербез. Бу җавапларга сорауны без Бу сорауларга җавапны без Молодец, елмай, әйдәде. Всё нормально. Карали син беренче тапкыр килдең, ты что? Ты что, Айдарис, ты чего? Она ведь bütün kızlarına малайлар да саңа кадәр бүтән сүзле тапкыр сөйләде. Ничего страшного, ты что, давай глазки вытираем, желаниебыз. Мин сезне Роман һәм Зөләйха белән бергә артефактлар эзләргә чакырам. Ә менә аларны Әйдә менә бер капалатны бар. Борчылма, нормально, әйдә. Әйдә бер капалатны борчылма. Юк. Üçüncü nominantımızı da bilik. һәм һәрберебез инде яратып өлгергән профессор Илназ. Нәрсә карыйсың? Миңа бу ел кыш бабай бер ни дә бүләк итмәде. Ярар, 25 булса ни. Миңа бүләк кирәк түгелмени? Җиңүчене Шаян елмаю җиңүче сакытларга тиеш. Мин ризам, һәм инде серле конверт минем кулда. Так, Шаян күз яшьләре номинациясендә җиңүче балачак илендә тапшыруын алып баручысы Алия. Алия килмәндә. Бу бүләк сиңа, безнең конвертыбызны да сиңа тапшырабыз. Кемгә рәхмәт әйтәсең? Чулпан апаларга, Резида апаларга. Чулпан апаларга, Резида апаларга зур рәхмәт. Еламыйсыңмы бүтән? Сөйләштек.
Сезне Шаян ТВ ел премиясы концертынан сәлем юллыйм. Язылышчыларым, мин дә сезне яратам. Бу туры эфир астына лайклар куегыз. Минем битемә язылыгыз. Достар, аңлагансыздыр. Киләсе номинация Шаян блогер. Һәм безнең номинантларыбыз Халык тапшыруының блогеры Фәннур. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Фәннур, һәм без бүген Халипның яңа чыгарылышын төшерәбез. Бүген безгә кунакка кем килә дип уйлыйсыз? Беләсезме? Бүген безгә танылган җырчы, спортсмен, язучы түгел. Киләсе номинантыбыз Шаян Малай Айвар. Сәлам. Сезнең белән Шаян Малай. Бүген Шаян ТВда біз тамшы шоу программасын язабыз. Беренче ярыш бетте, хәзер икенче ярыш башлана. Һәм командалар хәзер инде китәләр. Өченче номинантыбыз Теләче балалар сәнгать мәктәбенә, Дуслык театрына йөрүче балалар. Сәлам дуслар, минем исемем Хафизова Эльвина, мин 3-нче А сыйныфында укыйм. Сәлам, син ничисең? Сәлам. Мин менә балалар янына дәрескә кызык итеп киенәс килде. Мин клоун. Менә паригым табам шулай. Әле башмакларны киясем бар. Ничек хәлләр? Әйбәт кызый. Һәм инде 4-нче номинантыбызны сез бик яхшы беләсез. Ул инде безнең бәйгебезнең һәр номинациясендә дә катнаша. Белмим кашан бетәр инде ул, ләкин ул безнең номинантыбыз Профи. Чираттагы хатны безгә Түбән Камадан Мәлик юллаган. Исәнмесез? Минем тиздән туган көнем килеп җитә. Миңа зинһар өчен дусларымны гаҗәпләндерерлек тәҗрибә яки җайланма ясарга өйрәтегезче. Җиңүчене бүләкләү һәм аның исемен ачыклау өчен бирегә без танылган татар блогеры кызык-бызык аккаунтын алып баручы Илназны чакырабыз. Илназ, рәхимет, сәлам. Сәлам. Сәмсез. Барыгызга да хәерле көннәр. Барыгызга да сәлам. Инде безнең Шаян блогер номинациясендә җиңүче кызганычка каршы ул кызык-мызык түгел. Инде Теләче балалар сәнгать мәктәбенең Дуслык театры түгәрәгенә йөрүче балалар. Алкышлар, рәхим итегез. Бүләкне алырга монда рәхим итегез, әйдәгез. Сезгә Шаян ТВдан шундый кичкенә генә җиңүчеләр сезгә. Җиңүчеләр инде 2019 ел сезгә зур җиңүләр алып килсен. Күп лайклар, күп караулар һәм инде яңадан-яңа үрләр яулагыз. Подписчиклар буенча мине узып та китегез. Уңышлар сезгә. Һәм әлбәттә алкышлар. Club isn't the best place to find friends, so the school is where I go. Me and my friends at the table doing talk, thinking faster than we let's go. No one is there, but the conversation is just me, I give it to now. Take my hands, stop, push a minute as I took both, then we start to dance. Girl, you know I like you dance was handmade for somebody like me. Got me now for my lead, I may be crazy, don't mind me. Boy, let not talk too much. Grab all of us and let's dance with me. Coming now, follow my lead. Come now, follow my lead. I'm in love with the dance of you. We push and pull like a magnet do. But my heart is falling too. I'm in love with your body. Last time you were in my mind. Now my move is just like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the dance of. Come on, be my friends. Come on, come on, be my friends. Come on. Come on, be my friends. Come on, be my friends. Come on. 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 1, 2, 3, here we go.
Безнең каналда искиткеч алып баручылар эшли, аларны бүгеннән үк атаклы шоуменнар дип атасак та була. Һәм киләсе номинация Шаян алып баручы дип атала. Номинантлар белән танышыйк. Алар Шаян ТВ ачылганнан бирле йокы һәм ял күренеше хезмәт итәләр. Алар каналыбызның аерылгысыз дуэты. Кем соң алар? Әлбәттә Шаян һәм Биби. Сәлам, дуслар! Сәлам. Шаян ТВ үзешен башлап җибәрә. Мин Биби һәм мин Шаян. Чираттагы алып баручылар һәр вакыт тандемда эшлиләр. Алар йомшак һәм ак тәпи дуэты. Йомшак. Мин сине кираңны бирәм. Легасыңа хәзер. Туктал. Чираттагы номинантыбызның тапшыруларыннан соң студиябызда еш кына ремонт ясарга туры килә. Әлбәттә инде профессор Илназдан соң. Сәлам, дуслар! Мин сезне безнең лабораториябызда сәламләргә бик шат. Җиңүчене котлау һәм бүләкләү өчен бирегә Яңа гасыр телерадио компаниясе алып баручысы Зөлфәт Зиннуров һәм аның кызы Зәлияне чакырабыз. Рәхим итегез. Исәнмесез, хәерле көннәр. Исәнмесез, шаяннар, коллегалар. Сәлам сезгә. Нык горурланам һәм нык шатмын. Мине монда чакыруыгызга һәм чыннан да бик дәрәҗәле исем алып баручы, Шаян алып баручы. Миңа да шушы номинациядә җиңәргә язсын иде дигән теләк белән мин әлеге номинациянең җиңүчесен әйтәм. Әлеге номинацияда Шаян һәм Биби дуэты җиңә. Шаян, рәхим ит. Шаян, сине чын күңелдән тәбрик итәбез һәм Зәлиядән менә әлеге матур кубокны кабул итеп ал. Уңышлар, яхшы эфирлар, күңелле кунаклар һәм үзегез кебек шая, саф татар телле балалар килсен тапшыруларыгызга. Безне сөендереп торыгыз, яме? Рәхмәт. Зөлфәт абый, Зәлия, рәхмәт сезгә. Биби, без җиңдек! Мин яратам җирдә кешеләренең туры сүзле гадел булганын. Тормыш сукмагыннан дөрес атлап, изгелекләр генә кылганын. Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең гайбәт җыеп синнән көлгәнен. Мин кем диеп үзең генә сөеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең гайбәт җыеп синнән көлгәнен. Мин кем диеп үзең генә сөеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Мин яратам җирдә кешеләренең кояш кебек балкып йөргәнен. Сорау бирсәң боргаланмый гына, туры итеп җавап биргәнен. Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең гайбәт җыеп синнән көлгәнен. Мин кем диеп үзең генә сөеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Мин яратам җирдә кешеләренең күңелеңне аңлый белгәнен. Газиз туган җирен онытмыйча, вакыт табып кайтып йөргәнен. Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең гайбәт җыеп синнән көлгәнен. Мин кем диеп үзең генә сөеп, ялган сүзләр сөйләп йөргәнен. Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең
Шырлар сөйләп йөргәнең. Чираттагы номинация Алтын чәч номинациясе. Һәм әлбәттә номинантлар белән дә танышыйк. Яшьләр тукталышы тапшыруның алып барышчысы Батырханова Айзилә. Менә инде икенче рәттән безнең заман Илче яшьләр фестивалендә Гран-при алар кулында. Алгарыш сәхифәсенең бүгенге геройлары юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе хезмәткәрләре. Алдагы номинантыбыз Халеп тапшыруның алып баручысы Гөлчәчәк Шәйхетдинова. Менә шундый безнең Илгир Низамов. Илмир, монда сорауларны мин генә түгел, әле балалар да бирәчәк, яшьләребез һәм әле интернеттан килгән сораулар бар, тамашачылар. Безнең интернетта сиңа сорауларны юлладылар. Аларны инде безнең блогер Фәннур җиткерәчәк. Ә хәзер безнең бик каты сорау бирәсек дип утырган Раилнең Рәхимит Раил кеше матур булырга тиеш. Рәхмәт бик зур шундый кызык сорау өчен. Тамчы шоу тапшыруның алып баручысы Биктимирова Әдилә. Тапшырыбызның беренче туры гамәлдә, хөрмәтле командалар, сезгә мөрәҗәгать итәм. Кәефләр ничек беренче тур алдыннан? Шәпме? Димәк, сез әзер. Ярышка да, уенга да, җиңүгә дә, шулаймы? Менә шундый кәеф белән башлап җибәрер идек беренче турыбызны. Әлеге тур кысаларында без сезгә чиратлап сораулар бирәбез. Һәм инде 4нче номинантыбыз белән дә танышыйк. Ул да булса шаян тәҗрибәләр тапшыруы алып баручысы Илназ Сибгатуллин. Бутка бит ул чын мәгънәсендә сихри көчкә ия. Әтелисеңме? Мин сиңа моны исбатлыйм. Моның өчен мин гадәттәгечә кызыклы бер тәҗрибә үткәрәм. Һәм җиңүчене бүләкләү өчен һәм аның исемен ачыклау өчен бирегә Татар эстрадасының иң алтын чәч гаиләсен чакырырга булдык. Без каршылыгыз Илназ Бак, Гүзәл Идрисова һәм аларның уллары. Хәерле көннәр, исәнмесез? Так, алтын чәч номинациясында җиңүче проф и Илназ Сибгатуллин. Молодец, котлыйм. Рәхмәт. Ниһаят бу номинация нинди дә булса номинациядә җиңә алдым мин. Үземнең алтын чәчләр нидә, алтын чәчләр тимә, рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сезгә. Давай, молодец. Илназ Ильченконың кутыбыз һәм әлбәттә истәлеккә фото. Кадерле шаяннар, барыгызны да яңа ел белән. Бу ел тагын да күңеллерәк һәм шаянрак булсын. Яңа ел белән сезнең барыгызында әлбәттә инде гаилә бәхте, исәнлек, саулык телисе килә. Шаян ТВ каналын караучылар һәм Шаян ТВ каналында катнашучылар бәйрәм белән! Шырдан башка тора алыйсыз мәктәп
Шаянның дуслары бик күп. Алар һәрберсе төрле һөнәр иясе. Кемдер спорт белән кызыксына, кемдер фән белән. Һәм шундыйлардан көчле рухлы шәхесләр дә бар. Һәм минем уйлавымча без бу шәхесләрдән үрнәк алырга тиеш. Димәк, Шаян дус номинациясендә җиңүче Риана Имамиева. Көчле алкышлар. Һәм Риананы котлау өчен мин бирегәм Татарстанның атказанган артисты, җырчы Раяз Фасихов һәм аның кызы Венера һәм улы Рамазанны чакырам. Рәхим итегез. Матурым Риянышка. Бүләкләр һәм әлбәттә алкышлар. Мин Риянаны бу җиңү белән чын күңелдән котлыйм. Һәм инде яңа ел белән сине Рияна, һәм форсаттан файдаланып, Шаян ТВ каналын караучы барлык тамашачыларыбызны да бу матур бәйрәм белән котлыйсы килә. Яңа ел белән дуслар, һәм шундый көчле рухлы, менә безнең Рияна кебек балалардан көч алып, һәм күңелле итеп тормышка сөенеп яшәргә кирәк. Хөрмәтле шаяндылар, сезне чын күңелдән яңа ел белән котлыйм. Шул шаян булып үсегез һәм ана телен онытмагыз. Яңа ел белән! Яңа ел белән! Назлар өчен янды әнием, яклар өчен янды әтием. Балаларым улы юаныш, үсә торган бәхет куаныш. Матур гаилә булу күңелле, олы бәхет шушы түгелме? Матур гаилә булу күңелле, олы бәхет шушы түгелме? Гаиләләрдә булсын тынычлык, әтиене тигез кәнәгать. Шушы балаларны күрүгә, юкка чыга бер мәшәкать. Кызым диеп дә шушындый рәхәт, улым диеп дә шушындый рәхәт. Матур гаилә булу күңелле, рәхәт шушы түгелме? Кызым диеп дә шушындый рәхәт, улым диеп дә шушындый рәхәт. Матур гаилә булу күңелле, рәхәт шушы түгелме? Dünyalarının bütün rəxəti Җир йөзендә һәрбер балага насыйп булсын гаилә бәхете. Әни диеп дә шушындый рәхәт, әти диеп дә шушындый рәхәт. матур гаилә булу күңелле, олы бәхет шушы түгелме? Кызым диеп дә шушындый рәхәт, улым диеп дә шушындый рәхәт. Матур гаилә булу күңелле, рәхәт шушы түгелме? Матур гаилә булу күңелле, рәхәт шушы түгелме? Рәхәт шушы түгелме?
Ниһаят, дуслар, чарабызның ең дулкынландыргыч мизгелләре дә килеп җитте. Бу елның иң мөһим, йөрәкләребездә мәңге истә калырлык вакыйгасын белик. Ел вакыйгасы номинациясенең җиңүчесе бер тавыштан, бер сүздән башка номинантларсыз Шаян ТВ каналы ачылуы! Һәм безне котларга Кыш бабай һәм Кар кызы килделәр. Әйдәгез аларны каршы алыйк! Рәхимет Кыш бабай, рәхимет. Исәнме Кыш бабай? Көттегезме безне? Әйе! Яңа еллар белән сезне балалар. Рәхмәт! Малайлар, мин сезгә һәрчак кыю, зирәк һәм зыя булырга телим. Кызлар, сез яңа елда тагын да шибәр, тагын да матур, тагын да акыллы булыгыз. Сәламәт булыгыз, тырышып укыгыз, әти-әниләрегезне тыңлагыз. Бәйрәм белән, дусларым! Һәм иң мөһиме, Шаян ТВ-не карагыз.